Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Егетләр хәрбисендә исән-сау хезмәт итеп, әти-әниләренә безнең янга сау-сәламәт кайтырлар дип, Аллаһ Тәгаләгә табынып, сыгынып, ышанып калабыз. Армиягә юл. Әлмәттә 30 егетне хәрби хезмәткә озаттылар. А сейчас импульс все заделали, и из-за этого гораздо удобнее играть в футбол. Ишек алды үзгәрешен. Муса Җәлил урамындагы спорт мәйданчыгын халык үз көчләре белән яңарта. Артистлар арасында әлбәттә иҗат итүче шәхесләр дә бар. Шулай ук чакырылган кунаклар Мәскәү һәм Казаннан. Мәдәни мөхит. Әлмәттә Татнефть компаниясенең мәдәни проекты старт алды. Бүген иртәнге 2-дә шәһәр халкы йоклап ял иткән арада Әлмәт хәрби комиссариаты янында дистәләгән гаиләләр өчен дулкынландыргыч тантана башланды. Якындагы бер елда Россия армиясенең бер өлеше булу өчен 30-дан артык егет гражданнар тормышы белән саубулашты. Аларны якыннары, туганнары, дуслары һәм безнең төшерү төркеме Казанның җыелу пунктына озатты. Кәрим Кәримовны озатканда дуслары аны берничә тапкыр күккә күтәрде һәм яхшы хезмәт теләде. 23 яшьлек егет хәрби хезмәтне һәр иратның бурычы дип саный. Это нужно каждому человеку, каждому мужчине в этой стране это сделать, потому что, сами знаете, время непростое, и каждому парню надо понимать, что ему нужно защищать свою страну, и вообще быть готовым к этому. Шыңгыз Агаларов үзен тыныч тота. Егет 10 елдан артык көрәш белән шөгыльләнә. Шуңа күрә хезмәткә әзер булуына ышанычы зур. Служба будет она в любом случае хорошая, и друзей новых найдешь, и вроде, как сказать, и поймешь больше, в голове будет много. Ну вот так вот, настрой боевой. Аны озатырга барлык спорт гаиләсе җыела. Алар 2006 елгылар, алар безнең основной состав менә бүгенге көнгә хәлдә, менә хәзер минем бер армиягә китәләр. Иншаллах, егетләр хәрбисендә исән-сау хезмәт итеп, әти-әниләренә безнең янга сау-сәламәт кайтырлар дип, Аллаһ Тәгаләгә табынып, сыгынып, ышанып калабыз. Җылы теләкләр, ихлас сөйләшүләр һәм моңсу елмаюлар. Егетләр китер алдыннан берничә минут кала. Бер еллык аерылышуны, авырлыгын аңлап, аларның туганнары, якыннары һәм дуслары алар белән сөйләшеп калырга ашыга. Хорошей службы всем! Всем удачи! Вернитесь, пожалуйста, к вам, мы вас очень ждем. Целыми и невредимыми. Да, за Отечество! Агымдагы елның башыннан Россиядә хәрби хезмәткә чакыру сезонлы булудан туктый. Хәзер егетләр хәрби хезмәткә ел әйләнәсе чакырыла. По указанию Верховного командующего Вооруженными силами Российской Федерации. Россия Федерациясы хәрби кешеләрнең югары җитәкчесе күрсәтмәсе буенча хәзер чакырылыш комиссиясе ел дәвамында уза. Элеккеге кебек язгы-көзге чакырылуга бүленеш юк. Хәзер егетләрне ел дәвамында чакыралар. Бүген 35 егетне хәрби хезмәткә озатабыз. Наши вооруженные силы 35 человек. Агымдагы елда Әлмәт районыннан 270 егетне хәрби хезмәткә чакыру планлаштырыла. Асын Ривер, Фәлсәфин яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәрби хезмәт шын дуслыкка, ватанга тугрылыкка нигезди диңгез флотын үткән ир-егетләр. Алар Фарватер клубында аралашларын дәвам итә. Бу иҗтимагый оешма диңгездә хәрби бурычларын үтеп кайткан һәм бу юлны һөнәрләре иткән әлмәтлеләрне берләштерә. Шуларның берсе якташыбыз 1-нче ранг капитаны Корнилов Александр Степанович күптән түгел генә туган ягында булып элеккеге диңгезчеләр белән очрашты. Үсеп килүче ватан сакчылары белән аралашты. Добрый день. Александр Корнилов Әлмәт егете 1975 елда 17-нче мәктәпнең 8-нче сыйныфын тәмамлагач Ленинградка хәрби училищега су асты диңгезчесенә укырга керә. Аннан Камчатканың Вилючинск шәһәренә эшкә озатыла. Лейтенанттан алып 1-нче ранг капитанына кадәр юл үтә. Бүген Мәскәүдә яши. Ел саен туган каласына кунакка кайта. Фарватер клубы диңгезчеләре балалар белән очраша. Бу юлы да искәрмә булмады. Очрашу Мәдәният һәм Ял паркында ачылган адмирал Николай Кузнецов бюсты янында узды. Каждый приезд радует то, что я все время вижу. Кайткан саен сөенеп китәм. Чөнки колабызда яхшы якка ниндидер үзгәрешләр күрәм. Ягъни менә юлларның, урамнарның турышын, шәһәрнең үсүен, яшәрә баруын, яңа районнар барлыкка килүен, буларның барысы да сөендерә. Фарватер клубының эшли торуы, диңгезчеләрнең очрашып торуын күрәм.
Так же, как радует людей, я вижу, что они собираются в клубе «Фарватер». Шара барышында кайчандыр хәрби хезмәтен диңгез флотында узган әлмәтлеләр бүген Фарватер клубының активистлары шулай ук үсеп килүче буын белән аралашу булды. Әлмәт районы башлыгы орынбасары Рамил Закиров, калабызның хәрби комиссары Ратмир Гатауллин элеккеге һәм булачак диңгезчеләргә үз теләкләрен җиткерделәр. Су асты көймәсе флоты оешуга 120 ел тулу уңаеннан актив эшчәнлек өчен бүләкләр тапшырдылар. Александр Корнилов та буш клуб белән кайтмаган булып чыкты. Фарватер клубының иң актив диңгезчесе Юрий Медведевка су асты көймәсе моделен бүләк итте. Бүген клуб үсеп килүче буын тәрбиясендә актив катнаша. Всегда мы собираемся, кто может, мы с большим удовольствием встречаемся, и долгие разговоры, хотя уже, вот как сказал, я 40 с лишним лет там служил, а некоторые и поболее есть, а все равно вспоминаем и разговариваем, кто свои случаи рассказывает, кто еще что-то. И хотел бы сказать молодому поколению, что какая бы жизнь ни была в стране, какие бы политические там события, но Родину защищать нужно. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, актив ял яратучылар өчен уңайлыклар тудыру эшләре дәвам итә. Бу юлы үзгәрешләр Муса Җәлил урамындагы 43-нче йорт ишек алдында урнашкан спорт мәйданчыгына кагыла. Битараф булмаган кешеләр ярдәмендә мәйданчык берничә атна эчендә уңай якка үзгәрешләр кичерә. Аларны безнең төшерү төркемендә күреп кайттым. Ремонтның инициаторы һәм төп гамәлгә ашыручылары Импульс футбол академиясе вәкилләре. Аларның игелекле эшен яшь спортчыларның әтиәннәре хуплап ала. Бергәләп алар гади мәйданчыкны футбол сөючеләр өчен чын тарту үзәгенә әйләндерә. Яхшы мәйданчык яшьләр сәламәт яшәү рәвешен сайласын өчен беренче адым дип саный футбол академиясе белгечләре. На самом деле все для развития детей, чтобы дети занимались, получали удовольствие, привлечение их к физической культуре, здоровому образу жизни. Все это делается для этого. Берничә атна эчендә активистлар зур эш башкара. Футбол капкаларына яңа шилтер урнаштыра, капка артындагы металл секцияләрне яңарталар, трос тарттыралар. Мәйданчык балалар өчен куркынычсыз булсын өчен кирәкле җирләрдә эретеп ябыштыру эшләре башкаралар. Моннан тыш тирә-як территорияны тәртипкә китерү эшләрен башкаралар. Якын тирәдәге үләнне чабалар һәм шипшарны җыялар. Ребята взялись за площадку, безвозмездно ее отремонтировали полностью. Барлык сатып аласы әйберләрне үзләре алып эшләрен башкарып чыгалар. Мәйданчыкның берничә ай элек һәм хәзер нинди булуы белән чагыштырсак, бу гел яңа мәйданчык сыман. Башка футбол клублары да моны үрнәк итеп алсын һәм шулай футболны, бәлки кайбер районнарда баскетболны да алга этәрсен иде. Балалар да шул рәвешле спортка күбрәк тартылыр иде. Шәһәребез дә матурланыр иде. Тем самым детям прививая их к спорту и, конечно же, облагораживая наш город. Айрыша балаларны капкадагы сетка шатландыра, алар үзләре әйтүе буенча элек сораулы мизгелләр туган, хәзер алар тәгаен беләләр. 9 яшьлек Денислам дуслары һәм абыйсы белән футбол уйнарга ярата. Бәхәсе мизгелләр аркасында талашып бетә идек ди ул. Удобно теперь, а то раньше, когда я брату пробивал, если я забивал гол, иногда Рамзан, мой брат ошибался, где был гол или нет, раз мячик туда улетел. Сейчас все-таки есть удобно, он понимает. Әлеге мәйданчыкка футбол уйнарга йөрүче балаларның бәхетле елмаюлары һәм реакциясенә караганда максат чыннан да ирешелә. Яшь футболчылар яңартылган кортны сынап карыйлар һәм канәгать калалар. Раньше мы приходили мало, потому что времени было, был учебный год, времени не было. И корт был с дырками, беседки, и недоделанный. Сейчас корт с сетками. До этого не было удобно играть, можно было упасть, пораниться. А сейчас импульс все заделали, и из-за этого гораздо удобнее играть в футбол. Асан Нуриева, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күчемсез миллек белән теләсән инде килешү төзү мәшәкатьле һәм җаваплы эш. Бигрәк тә әлеге процедурада балих булмаганнар катнашса. Милекчеләрнең берсе бала булган фатирны сатып алырга яки сатарга карар кылсалар, нинди нечкәлекләргә әзерләнергә кирәк? Мондый килешүләрнең төп кагыйдәләрен Татарстан Республикасы буенча Росреестр идарәсенең Әлмәт бүлегендә сөйләделәр. Гаиләдә балик булмаган бала булса, торакны сатканда аларның мәнфәгатьләрен искә алып эш ителергә тиеш.
Дети в возрасте от 14 до 18 lет. 14 яшьтан 18 яшькә кадәрге балалар үзләренең законлы вәкилләренең ата-аналарының уллыкка яисә асрамага алышларның язма ризалыгы булганда гына күчемсез милек белән алыш-биреш ясый ала. Әгәр килешү баланың законлы вәкилләренең ризалыгыннан башка башкарыламса, ул суд тарафына гамәлгә яраксыз дип танылырга мөмкин. 14 яшькә җитмәгәннәр килешүләрдә катнашмый. Аларның мәнфәгатьләрен ата-аналар уллыкка яки асрамага алучылар яклый. Их интересы представляют родители, усыновители или опекуны. Сату, алмашу, бүләк итү, арендага бирү, түләүсез файдалану яки залогка бирү, милекне бүлү яки аннан өлешләрне бүлеп бирү опека органнарының рөхсәтеннән башка мөмкин түгел. Органы опеки не разрешат сделку. Опека органнары беренче чиратта фатирны сатканнан соң бәлик булмаган баланың яшәү шартлары начараймыймы дип кызыксына. Баланың хокуклары кысыркылана дип табылса, карарны судта кабат карау мөмкинлеге бирелә. Шулай ук опека органнары рөхсәтеннән башка уздырылган килешүләр дә суд тәртибендә яраксыз дип танылырга мөмкин. И случаев, когда квартиры уже проданы третьим лицам. Бәлик булмаганнарның күчемсез милеккә хокукларын читләштерүгә бәйле барлык килешүләр мәҗбүри нотариаль таныклыкка ия булырга тиеш. Моннан башка Росреестр хокукны теркәмәячәк. Шулай ук билгеләп үтәргә кирәк. Әгәр торак сатып алганда ана капиталы файдаланылган булса, балага өлеш бүлеп бирү мәҗбүри. Килешү уңайлы вакытта һәм теркәлүне туктатып тору турында карарларсыз узсын өчен белгечләр барлык кирәкле документларны алдан әзерләргә һәм опека органнарыннан рөхсәт алырга кирәклеген ассызыклый. Классика джаз һәм заманча ритмнар шәһәр урамнарында. Әлбәттә, Татнефть компаниясенең шәһәрнең мәдәни мөхите проекты старт алды. Узган ел көннәрендә төп җәмәгать урыннары импровизацияләнгән концерт залларына әйләнде. Казан, Мәскәү артистларының шулай ук җирле коллективларның чыгышлары халык өчен бүләк булды. Җәй җиттеме, әлбәттә, мәдәни мөхит проекты старт ала. Бүген, әлбәттә, 8 мәйданчыкта артистлар үзләренең чыгышларын башлыйлар. Артистлар арасында, әлбәттә, иҗат итүче шәхесләр дә бар. Шулай ук чакырылган кунаклар Мәскәү һәм Казаннан. Яшен-яшьнәп, күк-күкрәп, яңгыр яуганнан соң халык саф һава сулап бүген җырлар тылга чыкты. Шәһәрнең мәдәни мөхите проектының төп үзенчәлеге жанр төрлелеге. Әгәр Каракүз мәйданчыгында классик әсәрләр яңгыраса, Сусаклагыш ярында бөтенләй башка энергия кайный иде. Биредә Әлмәтнең Йорат кавер төркеме чыгыш ясады. Аларның башкаруында танылган хитлар яшүсмерләр өчен дә, олылар өчен дә актуаль булды. Каракүз скверы бу ял кичендә югары классиканың үзәге булды. Әлмәтлеләр өчен Казан кунаклары Татарстанның халык артисты Владимир Васильев һәм танылган пианист-концертмейстер Мария Черных чыгыш ясады. Ачык һавада көчле опера вокалы скверда чын сәнгать кичәсе атмосферасын тудырды. Комсомол паркында джаз клубы атмосферасы хөкем сөрә. Контрабас, клавиша һәм барабан тавышлары тыңлаучыларны туры мәгънәдә чолгап алды. Әлмәттә яшәүчеләргә үзенең авторлык программасын Мәскәүдән килгән Мария Аксенованың танылган триосы тәкъдим итте. Кичке якта паркка килгән һәр кеше бу төрле тавышны тыңларга туктап калды. Илнур Мингазов Әлмәттә туып үсә. 8 ел дәвамында ул башка шәһәрдә яши. Ял көннәрендә туган ягына кайтып, хатыны Диләрә белән саф һавада барган концертка килә. Ул елдан ел үсә, яхшыра барган туган ягына кайту шундый рәхәт, ди. Очень нравится, как город меняется, особенно с того времени, как я уехал. Все для людей. Шәһәр бик нык үзгәрә, барысы да монда яшәүчеләр өчен эшләнә. Бу бик рәхәт чара. Без тәрәзәдән музыка тавышын ишетеп килдек. Менә шушы күрше йортта кунакка кайттык. Нинди яхшы проект халыкка да ошый. Послушать. Очень здорово на самом деле. И неожиданно. Проект күрсәткәнчә, Әлмәт музыка тулы җәйгә әзер. Проект һәр ял көннәрендә халыкны сөендерәчәк. Димәк, алда безне тагын күп ачышлар көтә. Афишаларны социаль челтәрләрдә күзәтеп барыгыз һәм яраткан артистларның, музыкантларның һәм башкаручыларның чыгышларын калдырмагыз. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлбәттә, Идел рапсодиясы яңгырады. Қолабызда Николай Калинин исемендәге Рус халық уен кораллары оркестры кунакта булып кетті. Волгоград филармониясы коллективы фикренчә, мондый программалар төбәкнең музыкаль традицияләрен саклап калырга мөмкинлек бирә. Рус халық уен кораллары оркестры 1995 елда Россияның халық артисты, Россия дәүләт премиясе лауреаты профессор Николай Николаевич Калинин инициативасы белән оештырыла. 2004 елда оркестрга аны оештыручы исеме бирелә. Коллектив Людмила Рус халық уен кораллары камера оркестры базасында оештырылган. Оркестрның дирижеры Россияның атказанган артисты, Волгоград өлкәсе дәүләт премиясе лауреаты Галина Иванкова. Оркестр Волгоград өлкәсенең һәм Россияның әйдәп баручы коллективлары арасында лаеклы урын алып тора. Аның төп бурычы рус халык уен коралларында оркестр уйнау традицияләрен саклау һәм үстерү. Үсеп килүче буында бай милли музыка мәдәнияте белән кызыксыну, ә шуның аша үз ватаныңа һәм туган ягыңа мәхәббәт тәрбияләү. Хәзерге вакытта оркестр составында тәҗрибәле музыкантлар Саратов, Әстерхан, Воронеж сәнгать академияләрен, шулай ук Волгоград иҗады укыртларын тәмамлаучылар. Программада күпләргә таныш көйләр, шулай ук халык көйләренең заманча эшкәртмәләре. Концерт «Без Россия» федераль программасы кысаларында узды. Анда Нефтче мәдәният сарайында катнаша. Учреждение шулай ук Бөтен Россия филармония сезоннары проектының да активистлары рәтендә. Рәдифә Нугманова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.